Ютазы районының кеше Урысса авылында яшәүче Солтановлар беренче карашка гап-гади татар гаиләсе. Ике ул тәрбияләп үстергән Рамил абый белән Кәшиф апа бүгенгесе көндә олы уллары Рәвиснең ишле гаиләсе белән бер түбә астында яшиләр. Әйдәгез әле, бу гаилә белән якыннан танышыйк. Алабуганы китапхана бүлеген укып бетергәчтен инде мине практикага шушы авылга җибәрделәр инде. Рәвис беренче тапкыр кичтән эштән кайтышлый кергән иде инде. Беренче тапкыр шунда күрештек. Килеп кергәчтен дә теге бу авыл егете түгел бугай дип инде сразу ничек сизелеп тора инде менә күзгә ташланып тора. Менә Айгөл апаны беренче күрүегезне искә алдыгыз әле, менә шул китапханәгә килеп кирдегез, әйме? Танышырга дип бит инде, әйме? Әнигез җибәргән. Менә шул турыда. Кирдем инде. Теге күргәч кыз инде, яшьле кыз инде. Теге уялып инде башта инде сөйләшмәдем ала белән, сразу китапка чыктым, китап алам дип. Шулай алдым киттем инде, потом biz очраштык. Пошел курта булайны. Курта дусларыбыз бар иде инде. Ай, шунда курта төшеп, шунда инде уже әкренләп башлады. Гашык булмады инде байтак беренче күрү белән. Әкренләп теге. Аңладыгыз инде сезне. Теге хомырны баса да шулай нитеп нормально пешердек инде. Алар башта ниткәчтендә, йөрәнешкәчтендә урысуда тордылар. Зәринә тугачтан кылагы шунда килә иде. Кылагы янда, анда да Зәринәне дә карашты. Беренче баласы бит инде, Айгөлгә ярдәм итте инде. Мин әле ул вакытта эшли идем. Шулай, әгәр адымга барабыз да бик кызыклы булды. Ул вакытта бит теге таксилар да юк, инде телефоннар юк, сотовыйлар. Рәвис белән икебез генә ничек булгак булганын да белмим, ишем авырта. Рәвис эштән кайтты, ишем авырта. Әйдә киттек алайса больницага. Арабыз бик ерак инде, ул велосипедка утырды да, әйдә утыр син. Мәйтәм ничек утырыйм? Ул велосипедта бара, ничек юк, роддомга кешегә барып җиттек. Алып калдылар инде. Кайтты, ул да шулай булды инде. Монда кайттылар, әйтмәделәр кайтасыларын, чыгасыларын. Тәрәзәдән ничектер тәрәзәгә күзем төште, әле искигә тора иде. Bir машина туктады да, ике кеше төште. И Ходаем, кемдер микән була, димен, балалары да бар. Үземне керәр икәнен уйламыйм да. Тормыш иптәшем белән менә 4 бала тәрбияләп үстерәбез инде. Олы кызыбызга 18 яшь, Зәлинә КФУда филология факультетында укый. Казанда. Икенче кызыбыз Рәлия Чаллыда коммерция бүлегендә укый. 4-нче, 3-нче улыбыз инде менә Искәндәр мәктәптә укый 4-нче класста. Самбы түгәрәгенә иртәбез инде Урысу поселогына. Менә беренче уңышлары да бар. Күңелләргә җиткән идем. Шунда торып калдым инде, бик әйбәт бер. Калганнар Vallahi da evet yok, da bir evet belki kızımla çok istemiştim. Gül yanımda buluştum ben, böyle yerleşti. Hiçbir memleketler şunları kuşatmadılar, umuyoruz. Şumay gitmezkilerimiz, ondan ikimiz şaklaşıp yokluyoruz. Селяши крылья, кукеде, купачи, армысына синиши, мекторам кырларда, баланда, орманда, онима, ылшам, якты көн болганда, иркәле, аяшына яктысы, аш була, шешек.